Галим, җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Галимҗан Шәрәф 1896 елның 29 декабрендә Казан губернасы Тәтеш өязе, хәзерге Татарстан Республикасы Буа районы Аксу авылында хәлле крестьян гаиләсендә туа. Әтисе Шәрәфетдин сәүдә итә, әнисе Гайнел Навал балалар тәрбияләү белән шөгыльләнә. Галимҗанның 4 абыйсы һәм 4 апасы була. Башлангыч белемне ул әти-әнисеннән ала. 1912 елда Мөхәммәдия мәдрәсәсен, 1915 елда Казандагы 2-нче реаль училищены тәмамлый. 1912 елда Тукай катнашында татар әдәбиятының 1-нче хрестоматиясен мәктәптә әдәбият дәресләрен бастыра. 1917 елга кадәр Петроград тимер юллары институтында һәм бер үк вакытта Петроград университетының тарих филология бүлегендә укый. 1915 елда Петроград студентларының татар учагы түгәрәген оештыручыларының һәм җитәкчеләренең берсе була. 1917 елга февраль революциясе чорында Галимҗан сәяси эшчәнлеккә керешә. 1917 елда 1-нче, 2-нче Бөтен Россия мөселман корылтайларында катнаша. 2-нче корылтайда Ичке Россия мөселманнарының мәдәни милли мөхтәрияте комиссиясе әгъзасы булып сайлана. 1917-18 елларда Милләт мәҗлесе депутаты була. 1918 елның 7 гыйнварында Милләт мәҗлесе карары белән Идел-Урал штатын гамәлгә кертү һәйәте рәисе итеп билгеләнә. Галимҗан Шәрәф татар территориаль мөхтәрияте концепциясын эшли. Әмма 1918 елның язында большевиклар Бөтен Россия мөселман корылтайларында төзелгән барлык төрки татар милли демократик оешмалары эшчәнлеген тыялар. 1917 елда Шәрәф Казан университетының тарих филология факультетына ирекле тыңлаучы булып күчерелә. Анда танылган тел белгечләре, тюркологлар Николай Ашмарин, Василий Богородицкий, Николай Катанов та шөгыльләнә. 1919-20 елларда ул профессор Богородицкий җитәкчелегендә эксперименталь фонетика өлкәсендә тикшерүләр башлый. 1918 елда шагыйрь Тукай афоризмнары җыентыгын нәшр итә. 1920 елда Галимҗан Шәрәф ТАССР Үзәк башкарма комитеты каршындагы административ берәмлекләрнең үзәк комиссиясе фәнни консультанты сыйфатында ТАССРны оештыруда актив катнаша. Республиканың төгәл чикләрен тәгаенләү һәм аларны РСФСР җитәкчелеге белән килештерү нәкъ менә аңа йөкләнә. Бу елларда ул әлеге мәсьәләләр буенча РСФСР милләтләр эшләре буенча халык комиссары Иосиф Сталин белән тыгыз элемтәдә эшли. Бер үк вакытта икътисади географ буларак Шәрәф Татарстан халкының икътисады, милли һәм социаль составы буенча статистик материаллар эшкәртә. 1922 елда татар һәм рус телләрендә ТАССРның беренче этнографик картасын, 1936 елда республиканың торак пунктлары исемлеген төзи. 1922-37 елларда Галимҗан Шәрәф Казандагы Шәрык педагогика институтында укыта. Демографиядан, икътисади географиядан тыш татар теле фонетикасы мәсьәләләре белән дә актив шөгыльләнә. 1926 елдан ул СССР Үзәк туган якны өйрәнү бюросының мөхбир әгъзасы. 1929 елдан Венадагы халыкара эксперименталь фонетика ассоциациясының хакыйкый әгъзасы була. 1927 елның майында Шәрәф ВКПБ Үзәк комитеты генераль секретаре Иосиф Сталинга татар язуын гарәп графикасына күчерүгә каршы хат юллый. Хатны татар зыялыларыннан 82 кеше хуплый. Шуңа күрә ул 82ләр хаты дип атала. Әлеге хатны имзалаган барлык кешеләр эзәрлекләүләргә дучар була. 1920 еллар ахырыннан Совет матбугатында Галимҗан Шәрәфкә буржуаз галим буларак яла ягулар башлана. 1937 елның 27 февралендә ул Советларга каршы оешма эшендә катнашуда һәм Идел-Урал төрки татар дәүләтен төзергә омтылуда гаепләнеп, 8 елга ирегеннән мәхрүм ителә. 1945 елда инвалидлык буенча Шәрәф иреккә чыгарыла. Шул ук вакытта аңа гаиләсе белән Казанда яшәү тыела. Лагерьдан ул тәмам авыру хәлдә кайта һәм 1950 елның 13 гыйнварында вафат була. 1958 елның 2 февралендә аклана.
Казанда Жуковский урамындагы 1925-37 елларда Шәрәф яшәгән йортта мемориаль такта урнаштырылган. Буа шәһәрендәге бер урам аның исемен йөртә.